Әйе, біршін татарша ясап қойғалы бір видеоны милләттәшләр ашу келмәсін деп. Менә мен 1,5 ай дәврендә Екатеринбург шәһәренә бардым, Оренбург шәһәрендә. Анда татарлар инде син бик таләп итсәң, алар телен ватып шунда тырышалар, бер нәрсә әйтергә сиңа, әмма анда тыңлап торам. Алар кызганычка каршы саф татар телендә сөйләшә алмый. Менә бездә инде әле бер авылда мәрхүм абыйның хатыны, тол хатыны иде ул. Анан теге кияү килеп Татарстанның ничә каналын ясап киткән иде. Ул эчеп пышканда шуны карый. Ә менә бүтән кеше ирне алар инде барсаң сөйләшкән була. Шул абыйның, шул мәрхүм абыйның кызы мәсәлән, без тырышабыз татарча сөйләшкә, әмма сүзгә шул сүзләр арасына кирип китә урыс сүзе, алар мин булганга күрә инде тырышалар инде үзенә карса нитеп. Вакытында мин Одесса шәһәрендә кызык мезгил булды, шунда инде бер абыйым вафат, а икенчесе теге полковник милиция в отставке дигән түрә булып биргән. Ул шул Татарстанда да булмаган, Казанны да белми, бер нәрсә халык турына белми. Аны ул шуңа күрә яшереп биргән милләтен. Аны вакытта беләсезме, СССР чорында бүтән союздаш җөмһүриятләрне күтәрәләр, кино күрсәтеп, аларны безнең халык хакында бәленбай тонна 130 миллион тонн нефть биреп торса да, сугышта Советлар Союз герой урынына 4-нче урын булса да, шуңа карамастан безнең халык турынан мәгълүмат бик аз булды. Шуңа күрә алар мәгълүмат булмыйчы, алар инде горурланырга сәбәп булмыйчы, алар үзен милләтен яшереп биреп шулай иттеләр инде. Менчә шул сәбәпле инде. Бу мин төштем дә шул теге подвал дип атыйлар, шунда куенып ятам, җиңги кышкыра, урамнан йөгер ди, сине телефонга чакыралар ди. Алар әллә карыймы шул теге әллә шул теге зәңгәр Казанда Орел и Решка дигән тапшыру бар, шунда әллә шул теге зәңгәр күлне күрсәткән мизгил булдымы, әллә соңыннан телефонга чакырдымы, исемдә юк әле. Хәтерләмим. Шунда кирип телефоннан трубканы алсам, абыйым теге булар шәһәрнең читендә бер авылда яши инде, теге абыйым шәһәрдә шул сокланып миңа әйтә икән, ни хисланып, менә ди, бездә Казанда шундый бар икән җирләр, кара зәңгәр күл, мин бик аптырап калдым, шулай дип, гаҗәеп нәрсә. Мен инде ачуланып, мин бит кунак, миңа ярый, мин кычкырам. Сез монда нәрсә, телегезне саттыгыз, динегезне саттыгыз, милләтегезне саттыгыз дип акырам аларга. Шунысы ул мине җиңги белән сөйләшкәннәр икән, шәйгә чакырган. Менә монда мин абыйымда рөхсәт булсын, бик кунакчылый ул җиңги белән. Аларда хатта 2 атна торадыр. Әле 88 елны килдем беренче тапкыр, шунда инде шунда киткәндә 2 атна тордым да, киткәндә ул сораганнар, кайчан киләсең яңадан? Нигә сорадылар? Мен әйтәм, 2нче ел. Ул дигән шуңа күрә мин хатта 4нче елга хәтле бармадым аларга. Менә шунда инде тегендә бер генә көн, буларда 1-2 атна торам. Менә шунда бардым мин Одессага, абыйымда кунак булдым. Ул мине белән телен вата, тырышты татар телендә сөйләшергә, чөнки мин кычкырып әйттем, ачуланып, монда телегезне саттыгыз, динегезне саттыгыз дип шулай дигәч, ул инде мине теге бер ягыннан инде мөнәсәбәтне бузасы килми, икенчедән хөрмәт иткәчме, нәрсәме сөйләргә тырыша, һәм дип шул теге бер сүзне искә төшерә алмый, һәм шулай дип сөйләде. Шунысы теге хатынна әйтә, син аңлыйсыңмы? Әйе, мин 2 сүздән 3-нчен аңлыйм дип, җиңги шулай дип әйтте инде. Аларга шулангач, монда да шул авылда торган мәрхүм абыйым инде, мин ага урышкан, әйтәм, балаларыгызны өйрәтмәгәнсез, 2 кызы. Ул кызларына сораган, ник алар әйтә, без әтияни, без алар нәрсә турында сөйләшкәнне аңламасын дип, безне өйрәтмәделәр дип әйттеләр. Мен әйтәм, ярый алайса. Инде хәзер алар да бик сөйләшми, ачулангач, кайдандыр шул кассета. Мин ул Татарстанга килгәндә, мин ага инде бер татар җырлар белән кассетны бүләк иткәнем, аны әйдәп искертеп биткәннәр ул кассетаны. Инде шуны куйдылар. Шунасын абый мәрхүм әйтә,
Сен татарча айт, біз орысша жауап береміз де. Шулай деп бір ортақ тіл таптық енді өзіне. Чөнки ол вакытта бүтән туганнар исән, әгәр дә алар мине инде ачуланса, мында безнең якта алар кунакка киләчәк. Менә абыйлар монда бар. Алар шын татарлар, аңладыгыз инде мәгънәсен, шын татар. Шуңа күрә мин аларга зарлансам, булар кунакка килгәндә, бәлки шуларга икенче төрле карарлар иде. Шул бәлки шул сәбәпле алар тырыштылар мин белән тел ватып, үз телендә сөйләшергә. Менә инде булды бер мизгел, анда ышанмассыз инде, шул теге абыйымның бер кызын тырышканнар, теге вакыты килгән кияүгә дип, инде берсе кияүгә биргәннәр, икенчесен инде эзләп йөриләр. Егет, менә Аллаһ Тәгалә китергән. Беләсезме? Шул безнең авылдагы инде вафат булды бер абыйым, шуның инде икенче хатыны, шул хатынының бер Ирак туганнары Одессада булып чыкты. Одессада булып чыкты Ирак туганнары. Шул мин инде алар анарга чыкмаган, теге кызы кияүгә миңа җиңгә әйтә. Алар ди теге подружкалар кебек йөрделәр, ул ди булай дип бер сәбәп тапты. Мин аңладым инде, беренче кызын теге карьер бар, шунда бай, карьер инженеры, бай бит, акчасы күп, шунарга анасы нитеп мәҗбүри моны көчләп дисә дә була, кияүгә биргән инде. Икенчесен инде тагы берәүгә чыккан, тегесе инде милләте урыста түгел инде, хатта Украинда түгел, ул ярым поляк, ярым яһуди. Менә инде икенчесе алганда таныштырганнар, шул теге җиңгинен әйттем бит, әнә Ирактагы туганы шулары килеп малай анарга бирмәгән, ул ди алар ди кибеткә йөрделәр, кием үлчәп, киемне карап, әйтерсең ахирәтләр, подружкалар кебек, шулай. Мин аңладым, сәбәбе ул акча ягына бик бай булмагандыр, анда гел акчага карыйлар. Шуңа күрә ул менә ничә теге аларда 90-нчы елларда кемдер ләктереп алган, берничә сәүдә кибетләрен монда шул анда әйтәләр 7 километрмы, нәрсә дип атыйлар, оныттым инде, шуңа башындасы. Шунда берничә аларны менә шундый киосклары бар. Шул акча кергәнгә күрә, моны инде ниткәннәр инде, димләгәннәр. Ул инде электалар, риза булганнар инде әти-әнисе. Шуңа күрә ана кияүгә чыккан. Ул әйтә алмыйм инде, юаш кына шундый йомшак сөйләшә кияү инде. Мен аны хатта булды туй анда, мине чакырдылар. Туйда мин катнаштым туйда. Күңеле узды. Аз булса да анда инде татар моңнары яңгырамаса да, шуны карамастан бер чәкчәк апардым. Шул чәкчәкне әзрәк мин белсәм күбрәк апарыр идем. Татарская нәрсә дип әйттеләр инде, ханшым нәрсәме дип, шулай дип үзләренә калса нәрсә дип әйтәләр инде, шул оныттым менә мин. Баш ватып йөрим. Теге хан кызын дип, нәрсә дип, татар хан кызымы дип, шулай дип үзләренә калса бераз инде олулап, шулай мактап, туйда шулай күрсәттеләр инде. Бик күңелле туйы узды. Анда инде алар инде тормышы да уңды дисә була. Әнисе менә минем абыйым мәрхүм инде. Аның шул теге кызы сары чәчле, сары чәчле диләр инде безнең блондинканы. Шул сары чәчле, аның 2 баласы туды. Берсе малайы, берсе кызы, икәү дә шул сары чәч. Әтисе аларның Украин егете, кап-кара чәчле. Инде мин кайсы вакытта көтеп торам, социаль шертәләренә, кайсы вакытта белә язалар, менә мин кайсы вакытта әйтмим инде, менә тугандаш бер төрки халыкның кешеләре дә язган була. Менә аны тегеләр дә сорый, тегеләр дә Украина ягыннан да язалар кайсы вакытта. Кеше ди Ходай Тәгаләдән сораган, менә шул милләт кешесе. Миңа иң уңган, иң матур, иң шундый чибәр, иң яхшы, зифа буйлы, шундый тырышлы бер кыз бирәле дигән, ул инде анарга тәкъдим иткән үз милләтенең кызын дип. Мин инде шаяртып аларга язам. Әйе, шуңа күрә мин менә теге кайсы апамның әнә баласы, кызы. Инде малайымы?
Yoqtырып тұрыз. Қызы неге шықты енді? Шул халыққа шықты енді. Аңладыз түркі халық шында бар. Шында күнияқта түркі халық. Шулай деп мазақлап айттым енді. Міне кімгәдір ұшап жетмәс. Мені біздің қайсы кішілер қарайды. Міне мені милләтіні қағыласың екен. Кіші қайсы уақытта мені шайыртып айтсаң да, яратып жетмей, шуға көре кімдір рәнжімәсін деп, мені милләтін айтмадым енді. Бұл да имеш шул тігі оқисың, язалар. У Бога спросил он, дай мне девушку самую красивую, самую способную, умную, и Бог ему дал. Нәрсе шул милләтін айтайынды шул. Аңладығыз енді мен сөйледім бет яңа шундағы милләтіні. Мен аларға мазақлап язам. Шуңа көрейінді менің екі абыйымның үшеуі хатта, шул сіздің милләт кішілеріне шыққанлар екен мен айтам. Алар енді деп мазақлайым. Алар енді ашуланмай, анда келіп шықмай. Анда ашуланса да енді ол біздің туғандаш халық түгіл. Дені де бүтән. Анда біраз айтышып қалсаң да бір нәрсесі болмай. Бұл туғандаш халықлар алар хақында шайыртырға да нешіктір әкірін керек. Чүнки алар екінші түрлі аңлар да екінші қабыл етіп, екінші түрлі кімдір яратмас. Анда санда yazып тұрам, көбесінше енді тырышам милләтлерін әйтмәскә. Алар өз хақында мен видеоны тыңладым. Өз хақында алар өз милләтін мазақлап айтқан болалар өз тілінде. Міне шул тіге ми турынан. Әмма мен айтам, ол бізге келішмейдір бәлки, аларға өзі турынан сөйлерге бола. Шул мен тыңладым, алар тілін аңлағаш. Шунда мәселен француз мейін саталар, алман мейін саталар, алар мейін тігісі бұл бәйе қиматырақ мінемісі, амынсы бигірек та қимат екен. Неге шулай қиматсыза, ол қолданмағанды. Шун кебек мен енді анда аны тыңнағаш yazып қойдым енді. Міне бүйік халықлар тек шунды өзінің үстінен күлімсіреп, шулай өзлерін шайартып сөйлей ала. Чүнки міне шул яхудин айталар, тігілей бұлар яманлылар. Айтам, алар бит бірде ашуланмай, бірде нетмей, алар мазақны көтере, тігі біз айта, сөз көтере. Чүнки бұл мазақны аңлылар. Бірсі хатта айтты, жетекшісі. Біздің милләт хақында бір рәнжіткен дей, андай бірде мазақ жоқ деген бұла. Рәнжіткен түгіл дей, біздің яманлап шулай көрсеткен бірде анекдот жоқ дей. Көрдіңіз маларын іші қабыл етті. Шул мәселен алығыз Болгарияда Габру деген бір үлкі бар. Шунда аларны саран деп саныйлар. Алар хақында түрлі анекдотлар йөрі. Бірсі де бит рәнжіп міне нете. Біздің тұтынасы мәселен. Шул өзіміз халқы турынан анекдот болса, кімдер рәнжіп кете, сен дей міне өзің халқыны шулай деп бигірек жәмәғат. Біздің халқыбыз бүтән халқлар турынан мазақ йөрі. Біз халықты йөрсе де нәрсе ол міне. Ол әгерде ол кімдір ұшатмай, міне бізді бұлғар деп атарға керек. Сен неге значит татар деп yazғансың деп. Шунасын тұтыналар, тағы нәрсе деп. Кіші енді қар қайсына не ұшап болмай, ол шул тіге сеңе бейленелер, нек сен шулай шул анекдотны кетірдің. Ол енді әлі қайшан енді тіге классика бұл қар қайсы біледі. Yok, міне шул рәнжіп, шунаға бейленелер. Шул менімше біздің халық айтасын келе, ким де түгіл, артық та түгіл. Ол бик артық кіші нете башласа, міне аны яратмайлар. Ол өзін халқын бик үске көтереді. Бізге керек қайсы мезгіл тіліміз сақлансын деп, ғұрып ғадетлер сақлансын деп, уақытта керек біраз тіге нешік айталар, дару берелер бит кішіні әзірек. Гіл ол даруны қолданып болмай. Кіші яманға айранып кете шул даруға. Шуға көре мұнда да мақтарға бола өзіңдікен. Әмма бір кішіні шул хақ, кішіні ал ауыр мезгілді аны бола біраз мақтап қойырға. Гіл мақтасаң, ол енді бигірек нетіп кетейінді. Юғары өзін үске қоя башлай. Шуға көре мақтағанда да, қар халықында мақтарға бола тек нормасын білері керек. Міне қазір мен қорқам артық әңгіме, тағы бір яңа фикірлер білән тудырып сөйлей башласаң, ұзын айға кете, кімге ұшап жетмәс. Шуңа көре аны да ұшамаса да айырым сөйлермін. Қазірге ихтибарыншы рахмет, исен сау үйрегіз.